Сәлам дуслар! Эфирда яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Диана Тажетдинова. Әлеге вакытта безнең башкалыбызда зур вакыйга конфедерациялар кубогы бара. Шуңа күрә без бүген резидентларыбызның футболга карата фикерләрен ачыкларга булдык. Башлыйбыз! Кагыйдәләр буенча тапшырубызның бу өлешендә без иң аз тавышлар җыйган резидентларның исемен ачыкларга тиешбез. Игътибар экраннарга. Dünya bizni yüdətə, birləşməskə öyrətə, naqıtırığa, kilgən davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, qayğılarda, sırxavlarda, üzünə hər vaxtı tuğrı qalırığa. Tuğrılar senin tuğru yolun, dostlarının nıq qulu, ailənin eminligi, bəxtli bulu mümkünligi. Bir klip kitsə, ikinci klip kilә. Яшьлек тавышында премьера. Каршы алабыз һәм тавыш бирергә онытмыйбыз.
Рафаэль Якупов футбол белән кызыксынмый. Күңелемә хоккей ятышлырак. Мин Акбарс командасының җаннаттары дип уртаклашты ул. Рафаэль өчен тавышларыгызны кызганмагыз. 13-20 номеры тавыш 093 коды. Eyjalının argasındır indi kirip çeyişi bak. Rahmat abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengar biri kesilsin karışın. Bir kızga aşık buldum bi. Bilmem indi көңілім тарта мен шуңа. Әллә Казаннара гына барып кайтыммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermesen, avıldağına, kurşudağına da mine diyen kızlar var be. Bir көрүдө гашык болдым, нишлетим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һич кенә аңламый. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән сайын сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Bir көрүдө гашык булдым, нишлетим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына Oğlum, uyan, dünya bu. Ринат Бадретдинов Казанда мындай шаралар өтүенә бары тик шатлана гына. Чөнки ул футбол ярата, карый һәм уйный. Актив җырчы өчен тавыш бирергә теләсәгез, TMTV сайтына керегез яки 1320 номерына SMS-лар юллагыз. Кайттым тагын, бик сагынып бала шакларыны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мичтә ушакларыны. Әй үрнәгем минем,
үстік, шуңадыр да мұңлы жырлыбыз. Сағышларны бассын әлеміне, бізнің шушы мұңлы жырыбыз. Әй үрнегім минем, ғазиз туған ауылым үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Ауылдашлар хәл белешіп тұрып, ешрак қайтып туған яқларға. Ауылыбыз урамында қалған, сағындырған бала шақтарға. Әй үрнегім минем, ғазиз туған ауылым үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Әй үрнегім минем, ғазиз туған ауылым үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Әй үрнегім минем, әй үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Динар Юсупова белән Руслан Тимерлановның футболга карата фикерләре бер төрле. Алар икесе дә футбол белән бер дә кызыксынмыйлар. Ә менә сез, тамашачылар, аларның иҗаты белән кызыксынсагыз, тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номеры, тавыш 091 коды. Следующий. Собак-то? Нормально? Сидят. Ты победишь. İşemişiz. Alma. Birinci tapqır көріп, ғашық болдым мен сеңа, йөрәгем яна. Хыялың синең кімдә синең уйларың, әйт инде миңа. Юкка дустым тырышма, уйларында әлі сөю мөхәббәт түгел. Теләгән алтын алма, әгәр булса кулында, бәлки күз күрер. Алма, бақшамда өскән алма, бүләк итәм мин сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Алма, бақшамда өскән алма, бүләк итәм мин сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Вәдә бирәм мин сиңа, алып бирергә йолдыз зәңгәр күкләрдән. Әгәр теләгең булса, бүләк итермен сиңа көмеш якты ай. Уздырма вакытыңны, хәзер инде буш сүзләргә бүтән ышанмыйм. Исбатла сүзләреңне, йөрәгем теләкләрен тормышка ашыр. Алма, бақшамда өскән алма, бүләк итәм мин сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кыз
бақшамда өскен алма, бүләк итәм мин сиңа қызыл алма. Алмыйм, кирәкми кызыл алма, кирәкми айфонлы алтын алма. Алма, алма, кызыл алма. Алма, бақшамда өскен алма, бүләк итәм мин сиңа қызыл алма. Ай canım ay sen yaşadığın minha yokum yoku tugel kanatlar kunel şaşa tipe yürek sine kutu. Alma bakşamda uskan alma, bula gittim min sine kızıl alma. Come on. Almayım kirekmi kızıl alma, Kızıl alma. kirekmi iPhone'lı altın alma. Alma. Аяз Ғабитов футболист Пеле кебек шен профессионал булырга хыяллана. Ул безнең команданың җиңүенә бик та ышана. Кем нәрсә генә әйтмәсә дә, безнең командада өмет бар, диде ул. Яшь башкаручы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 099 коды белән SMS юллагыз. Шулпан Низамова футболдан бик ерак. Ул үзе шулай диде. Мин нибары Казаныбыз белән горурлана гына алам дип тә истәде. Шулпан өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 097 кодын язып җибәр.
Соңғы хатны Йылы-йылы әрніп язам Сені шашып Сөюлерім Болды мекен Менім хата Мен бі сені Үзіліп сүйем Болсаң да сен Шетнің бары Сен бәхітлі Миңа қиын Ұнытма сен Мені бары Мен бі сені Үзіліп сүйем Болсаң да сен Шетнің бары Сен бәхітлі Миңа қиын Ұнытма сен Мені бары Ерлешіңнен бара алмайм Сен менікі болмағанға Рәхәтләніп қыша алмайм Ұнатылып яратсам да Мен бі сені үзіліп сүйем Болсаң да сен шетнің бары Сен бәхітлі миңа қиын Ұнытма сен мені бары Тілегенде көре алмайм Сенің назлы үзлеріңні Сенсіз яшәу түгел Білмейм ұзаққа төзәрмін ме Мен бі сені үзіліп сүйем Болсаң да сен шетнің бары Сен бәхітлі миңа қиын Ұнытма сен мені бары Мен бі сені үзіліп сүйем Болсаң да сен шетнің бары Сен бәхітлі миңа қиын Ұнытма сен мені бары Сен бәхітлі миңа қиын Ұнытма сен мені бары Ұнытма сен мені бары Футбол ул спорт. Спортны бездә ярата ала диде Алсу Самигуллина. Ул үзе дә футбол уйнарга ярата, аеруча үзенең балалары белән. Алсуның җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 096 коды белән SMS җибәрегез. Жырларын мин сағындым Таңнар атқан шақта құшлар кебек Урамнарға шығып қағындым Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым Артlarıma bırılıp
ömürlükке yüreğimde kaldı yarası. Tuğan tufrak sinden bir koyşanda ayrılmasın neden bolası. Tuğan yağım senin kaderini şitke kitke şanladım. Görünmeme diye bulunarım, ortlarıma bırılıp karadım. Na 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 na, na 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 na, Tuğan yağım senin kaderini şitke kitke şanladım. Görünmeme diye bulunarım, ortlarıma bırılıp karadım. Ortlarıma bırılıp karadım. Ortlarıma bırılıp karadım. Bik tizden Kubokның finалы bulacak. Siz әлеге көнне көтәсезме? Уеннарны күзәтеп барасызмы? Футбол караган арада матур җырлар да тыңларга онытмагыз. Ә монда сезгә TMTV булышыр. TMTV сезнең өчен, сезне яратып. Ә хәзер сезнең экраннарда Филүз Бөркет. 3-нче урын иясе сезнең экраннарда. Жылы йорт кирәкми, күңелем гөлтәли. Ай нурында төннәргә китәргә. Явазлык күздә юк, җан әрнүдә юк. Бүрегә зирәклек гасырлардан килә. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Балаларны сөеп, янәшәдә булып, тормыш авырлыгын шишеп яшим мин. Азатлык сөючән хыял диңгезендә. Бөркет кебек күккә очар идем мин. Саф бәхет миннән бәгырем сорам.
kebek canım Kuplerge uğurli İriklikке boylık hem gayle bəkədi Ağla mine irken Siyüdülümsin ağla Ey yaratan belki ay Nurları şakıra Saf bəxit minen bəğerim sırama Kin irikligimde zini xərb eyləmə Qargıy buri xalqı mində gül yaşı Ürküt kebek canım Kuplerge uğurli Фәннур Зарипов та футболны бик ярата һәм башкалыбызда узучы спорт чараларына бик тә уңайлы карый. Фәннур өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 098 кодын язып җибәрегез. Берникадәр тавыш җитмичә, икенче урын яулаган резидентыбыз. Алло, Альбина, син меней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Мине Гали кызы бар бит. Саңаны күптән кайткан юк бит инде кайтыр юлда уныткандыр инде хәзер. Менә кайта юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. İreçsin selamlarım Sina süygen yarıma Bulmağınğa yanımda Günesine sağına Dünyada sin bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam dip qabatılı Günelim yazgatlı Dünyada sin bulğanğa Hıyallarımı qanatılı Yaratam dip qabatılı Günelim yazgatlı Quyosh chiqmay, tong otmay, ko'ngil seni yaratmay, ko'nglimni g'azablay, suyusizing uzoqlay. Dunyoda sen bo'lg'anga xiyollarimni qanatlay, yaratam deb qabatlay, ko'nglim yazg'atlay. Dunyoda sen bo'lg'anga xiyollarimni qanatlay, yaratam deb qabatlay, ko'nglim yazg'atlay.
Узган атнадагы резидентларыбызның җыры сезгә ошагандыр инде дип уйлыйбыз. Ошаса тавышларыгызны юлларга онытмагыз. 13-20 номерына SMS хәбәр юллагыз яки TMTV сайтына кереп тавыш бирегез. Айрат Камалов сезнең экраннарда. Бу атнаның лидеры сез сайлаган җыр. Котлыйбыз. Yazmış uzun Artık yanmışsın meyegenem Uşak yana dürülüp gündem Belur duyga jitmey bolmaz Aşığı yok alim Yok alettingem Rəhmət yazmış uşu kişi Minin bəxit qaydan bildin Ayaz kuka qarı közlər Жылы uşaq yağıb birdin Artıq yanmıysın meygənə Uşaq yana dürülüp gündem Belur duyga jitmey bolmaz Aşığı yok alettingem Bizning bäxitleysen tüsülüp Yawa bizge kökten gülüp İlim bu yav yazmış özüm Ak bäxitke koydurtturip Artık yanmışsın meygene Uşak yana dürülüp gündem Belur duyga jitmey bolmaz Aşığı yok alettingem Artık yanmışsın meyegenem Uşak yana dürülüp gündem Belur duyga jitmey bolmaz Aşığı yok alettingem Elim yok alettingem Шулай итеп тапшырыбыз ахырына да килеп җитте. Резидентлар өчен тавыш бирегез һәм спорт белән бердәм булыгыз дигән теләктә мин Диана Тажетдинова сезнең белән сау булашам. Пока-пока.
алып баручыларның қызыклы образы үшін supercostume.ru кибетіне рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.